I see trees of green, red roses. Исәнмесез? Бу мин, Лилия. Мин авылны бик яратам. Бүген мин Яшел Үзән районы Олы Яке авылы яшьләре белән танышырга дип кайттым. Кызык булачак. Кара, яме? Менә дуслар, бүгенге безнең кунагыбыз, төп героебыз ул Насырдинова Ләйсән. Ләйсән исәмез, хәерле иртәләр. Без менә таң тишегеннән иртәнге 6-да кайтып җиттек. Ләйсән инде без кайтуга сыерларын сауган, көтүгә җибәргән мунча ягып кергән. Хәзер икенче эшенә китә шулай бит? Әйе. Ләйсән, әйтегез, сез бу авылда күпме яшисез? Ничә ел булды? Мин бу авылга килгәнгә 12 ел. Үзем мин Биектау районыннан, тоже Мәмдәл дигән авылдан. 12 ел инде безнең монда торганга. Сез бит кияүгә чыктыгыз да һәм биргә килен булып төштегез инде. Килен булып төштем 12 ел элек. Кызганмыйсызмы? Юк. Рәхәтме авылда? Рәхәт. Бик әйбәт. Менә сез инде монда гаиләгез белән, сезнең 2 балагыз башлай бит. Ирегез белән менә шундый зур маллар тотып торасыз. Эшләгән урыныгыз кайда? Шуны да кыскача әйтеп китсәгез иде. Мин эшлим безнең Тат ягода дигән организация бар. Без анда җиләк үстерәбез теплицаларда. Кура җиләге, жимолость, шундый культуралар. Сез анда көндә эшлисез булып чыга? Әйе, мин бригадир булып эшлим, әйе. 3 ел инде мин анда бригадир. Казанда яисә башка шәһәрдә тору теләге бармы бүгенге көндә? Менә теге күңелнең иң түрендә, иң кашырылган урынында дип. Кияүгә чыккас, яшьрәк чакта бар иде, күченеп китәргә Зеленодольскига, Яшел Үзәнгә. Хәзер все бетте инде, сүрелде. Хәзер ияләштек. Балаларга да рәхәт авылда, үзебез дә ис алып жаткачтан, башка китәс килми инде бер кая. Дуслар, мин суганны тузсыз, эписез һәм сусыз күп иттереп ашый алам. Хавашап пешетем. Bilmem bu soğanla sosis kışınca başladı. Ayşe. Yaşayasın mı? Ләйсән, без җиләк плантациясендәме. Бу җир шарындагы бер шундый кичкенә генә оҗмах урыныдыр. Миңа калса минем. Мине уже сөйләшә алмый башладым. Сез сөйләгез. Монда күпме эшлисез? Монда бармы вакансиялар, менә мәсәлән, яшьләр кайтып эшләргә теләсә? Монда ничек акча ягыннан дип тә сорыйм әле. Тулысынча сөйләсәгез менә шуларны. Biz монда 3 ел эшлибез. 3нче елны җиләк үстерәбез. Килеп эшләгән кешегә эш бар, вакансиялар бар, җиләк җыярга, чүбен утырга инде. Җир эше булгачтан эш күп. Килеп эшләгән кешегә эш бар. Монда инде бөтенсе наемный работниклар эшләй. Акча күпме? Акчаны әйтегез. Күпме юкмы шуны әйтегез? Күп дип әйтегез. Акча җитәрлек. Зарланмыйлар. Зарланса, чит илдә, чит менә Марел безнең граница, аннан килеп эшлиләр. Зарланмыйлар. Акчаны вакытында түлиләр, яхшы түлиләр, эш бар. Просто генә. Менә карагыз, менә монда җиләк, сез бу җиләкне бүген җыясыз. Пешкәннәрен. Тегендә әле утыртмадыгыз. Юк, әле. Бу җиләк утырту процессы кайчанга кадәр бара? Тагын бер 10 көн утыртып Аннан соң бетә. Әйе. Аннан соң җиләк җыя башлыйбыз. Мәйтәм, җиләк суган түгел инде. Әмле. Сез уйлашасыз. Мандыш, сіз җиләк үзегез яратасызмы соң ашарга вообще? Biz жаратабыз, балалар да жарата. Үйгә дә кайтабыз, балалар жаратып ашый, үзебез дә ашыйбыз. Менә җиләк җыеп, җиләк эшен эшләп, кеше туймыймы җиләктән? Юк. Җәй буе җыябыз, җәй буе ашыйбыз, туймыйбыз. Сез авылда яшисез, менә шушында Яке авылындаймы? Әйе. Күптәннән яшисезме? 7 ел килен булып килгәнгә 7 ел торабыз. Шәһәрдә яшәү теләге юкмы? Юк. Шәһәрдән наоборот монда күчеп кайттык үзебез. Димәк, сез үзегез теләп кайттыгыз инде. Әйе.
3 кенәме? 4 түгелме син? Әсмә, син соğan яртасыңмы? Yok. Ә син? Soğan yartasın da похожсың. Ярата, күзләренең генә. Тоже су белән ишәдеңме аны? Авылыгызда яшьләр күпме? Җитәрлек диярлек. Безнең кебек яшьтәгеләр дә бар, зурраклар да, яшьләр бар авылда. Ә менә Татьягорда яшьләр эшлиме? Әйе, эшлиләр. Димәк, яшьләр күп, яшьләр кайта, яшьләр өчен клублар, нидер күңел ачу бармы? Әйе, яңа клуб салдылар, мәктәп бар, балалар бакчасы бар, эшләргә урын бар, теплицалар бик күп безнең якларда, бөтенсендә җиләк үстерәләр. Шундый сорау, башка авылларда, башка районнарда, мәсәлән, яшьләр бик авылга кайтып торырга ашкынмый. Монда яшьләр бар дисез. Бу Казанга якын булу белән бәйле микән? Беренчедән шул Казанга якын булу белән дә бәйле инде. Казанга барып кайтырга ерак түгел моннан. 50 километр гына. Әйе. Нәрсә кирәк, барасың, алып кайтасың. Хәзер бөтен кеше шәһәрдә кебек яши инде. Шуның белән шул Олы яки авылы белән танышу тәмам. Күргәнегезчә, монда нурлылык, гадилек, кешелеклелек дигән сыйфатлар өстенлек ала. Җиләк, суган басулар, гөрләп торган фермалар, санап бетергесез чишмәләр һәм искиткеч табигать. Биредә халык авылны яшәтер өчен дип кайткан яшьләрнең мин авылда калам дип әйткәнен зарыгып көтә.